Итәгатьле мәче. Литва халык әкияте. Шулай бер көнне Чыпчык малае ишек алдына очып төшкән дә бодай чүпләргә тотынган ди. Чыпчык сикерә-сикерә бодай бөртеге чүпли, ә хәйләкәр мәче бер читтән моны күзәтеп тора икән. Шулай карап торган да мәче, ят сикереп, Чыпчыкны канатыннан эләктереп алган. Менә хәзер рәхәтләнеп тамак ялгыйм, дип мырлаган мәче. Нишлисез, мәче әфәндем, әллә чынлап та мин ашамакчы буласызмы? Дип шыркылдаган Чыпчык. Ашамыйча, тагын нишлим мин синең белән? Хәзер кабам да йотам, дигән дә мәче Чыпчыкның муенын авызына капкан. Оятыгыз бармы сезнең, мәче әфәнде? Дип өзгәләнә шаркылдаган Чыпчык. Юынмаган килеш кем ашарга утыра инде? Хуҗагызның юынмыйча ашаганын күргәнегез бармы? Монысы дөрес инде, дип мәче йомшак тәпие белән битен юарга тотынган. Мәче тырнагыннан ычкынган Чыпчык канатларын җилпегән дә очып киткән. Мәченең моңа бик тә ачуы килгән билгеле. Болай булмый бу. Бүтән мине алдый алмассың, дип тешләрен шыгырдаткан ул. Кешеләр теләсә нишләсен, ә мин башта ашыйм, аннары гына битемне юам. Шушы көннән башлап мәчеләр ашап туйгач кына битләрен юа башлаганнар ди.